Хайырлы күн, Татарстан. Хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 гыйнвар, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, файдалы атна теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген Россия студентлары бәйрәме. 2005 елдан 25 гыйнвар студентлар көне буларак официаль рәвештә билгеләп үтелә. Бәйрәмнең тамырлары исә 1755 елның 25 гыйнварында патшабикә Елизавета Петровнаның Мәскәүдә университет ачылу турындагы указга кул кую белән бәйле. Бүген кибердушәмбе. Интернет кибетләр зур ташламалар белән товарлар тәкъдим итә. Бүгенге заманда мондый төр сатып алулар популяр күренеш. Өйдән чыкмыйча гына түбән бәядән товар сатып алу мөмкинлеге бар. Һәр елның 25 гыйнварында Россиядә хәрби диңгез флоты штурманнары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Штурманнарның профессиональ эшчәнлекләре корабларга дөрес курс билгеләү, навигация приборларының тизик булуларын тикшереп тору белән бәйле. Тапшыруыбызны халык язучысы Рабит Батулла дәвам итә. 24 яшендә корбан булган ялкынлы шәхес, сәясәт эшлеклесе Шәйхзада Бабич язмышы турында сөйләп китер. Ассаламу алейкум, исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Кичкенә тапшыруларыбызны дәвам итәбез. Хәзер без бу кичәне Шәйхзада Бабишка багышлыйбыз. Шәйхзада Бабиш турында томнар язарга булыр иде, кинолар төшерергә булыр иде. Аның фаҗигалы язмышы турында, аның ничек итеп җәзаланганнары турында име. Ләкин безнең вакыт кысан булу сәбәпле без кыскача гына мәгълүмат бирбез. Менә Шәйхзада Бабишның сурәте. Менә бу üstte Şayxzada Babiş. Менә аның икенче фотосы Şayxzada Babiş. Şayxzada Babiş каткыч талантлы шагыйрь, батыр көрәшче, сугышчы һәм үз үлеме белән үлмәгән 20 яшьлек кеше чынлыкта. Ул шул кадәр гашык була кызларга. Кызлар бакчасы дигән аның шигырьләре бар име. Ул үлеп гашык була, шул кадәр ул теге әдәпсез гашык түгел. Аларга шигырь яза. Акбулла шикелле. Яки анда Кандалый. Кандалый да һәр бер күргән абыстайга шигырь яза. Абыстайлар дигәчтә каршыклар түгел, япь-яшь абыстайлар анда име. Шәйхзада Бабишта һәр бер исемгә, һәр бер матур кызга шигырь язган, шедеврлар язган. Кызганыч ки, ул вакытсыз вафат булды. 1919 елда ни өчен без кызылларга кушылдык дигән шигырь яза ул. Кызылларга кушылалар чынлап та Зәки Вәлиди, Әхмәт Зәки Вәлиди җитәкчелегендәге башкорт гаскәрләре Ленин ягына күчә. Шуннан соң буларны гаскәр белән бергә, бер төркем гаскәр белән Орынбургамы вакыт типографиясының теге әсбапларын, машиналарын алырга җибәрәләр, матбугат өчен, бастырыр өчен. Менә шунда бөтен типографияны төяп кайтканда кызыллар буларны име. Безгә каршы көрәшкән башкортлар дип аңлап, урап алалар да кырып салалар. Кызыл командир Шәйхзада Бабишны ат койрыгына тагып километрлар буена куып йөри, җанып бетә. Әле ул исән була. Кире әйләнеп кайтканда җаны чыкмаган була. Ләкин кызыл командир шунда тегермән янына манда келәт янындамы Шәйхзада Бабишны терәп атып үтерә. Менә нинди ялгышлыкмы бу? Махсус эшләнелгән ниндидер бер провокациямы? Мин анысын әйтә алмыйм.
Чөнки бит инде башкорт гаскәре, инде татарлар да бик күп анда башкорт гаскәре бит инде советлар ягына чыкты. Нигә аларны кырырга кирәк? Күрәсең, әйтеп тә караганнардыр инде, мин шаһиты була алмыйм. Ләкин аларга ышаныч юк дип. Шунда япь-яшь җегет таланты чәчәк атып килгәндә генә шул кансызлар тарафыннан атып үтерелә. Менә нинди фаҗигалар язмышта. Шайх Сәдабавич күпме поэмалар язган булыр иде. Гаилә корган булыр иде. Ул Галия мәдрәсәсен бетергән кеше. Галимҗан Ибраһимов аның укытучысы. Нәқи сәнбәткә юл биргән кеше Шайх Сәдабавич. 1000 яшь Нәқи дип шигырь язган кеше мәдрәсәдә укыган чакта. Менә шушындый истигъдатлы, талантлы, мул талантлы кешеләргә ярдәмчел кешеләр иртә һәлак булалар шул. Авыр туфрагың җиңел булсын, Шайхзада туган. Урыныңны җәннәттән әйләсен. Хушча калыгыз. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. Узып баручы атнаның шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Габдулла Кариев исемендәге театр тамашачыларга премьера тәкъдим итәчәк. Бары 1 сәгать кенә бара торган «Алтын чәч» спектакле кыйса рәвешендә эшләнгән. Пьеса авторлары мәңгелек сорауларга җавап эзләргә тырышалар һәм тамашачыларны да уйланырга чакыралар. Бүген мин студиябызның кунаклары, пьеса авторлары Луиза Янсуар һәм Резида Гарипова белән киләчәк премьера турында сөйләшәм. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Пьесаның исеме «Алтын чәч». Менә бу барыбызга да мәгълүм булган «Алтын чәч» кыйссасы белән, риваяты белән ничек бәйле? Дөресен генә әйткән вакытта, бу безнең 1 ел элек узган Тамга лабораториясе вакытында эскиз рәвешендә эшләнгән шундый оятка иде. Ләкин без аны дәвам итеп бетерергә булдык инде башка формада. Һәм режиссер итеп Резида Гарипованы чакырдык. Һәм иҗат итү процессында шуны аңлап алдык, без риваят, нәкъ менә әкият формасында сөйләшергә теләмибез икән. Без бүгенге заман тамашачысы белән һәм бигрәк тә яшүсмерләр, яшьләр театрына килә торган тамашачы белән сөйләшергә телибез икән, шундый кара-каршы утырып диалог форматында. Чөнки әкияттәге ул әхлакый, моралистик ниндидер темалар һәм шул ук вакытта әкияттә күтәрелгән ниндидер яхшылык, яманлык һәм башка проблематикалардан китеп, бүгенге заманда безнең өчен нәрсә актуаль, мәсәлән, шул ук милләт, нәрсә ул безнең өчен бүгенге көндә, тел ул нәрсә, иман төшенчәләре нәрсә, менә шуларны без бөтенләй ничек дип әйтергә микән, әхлакый кысаларга гына кертеп карамыйча, кызыклы шундый яшьләрчә формада сөйләшергә теләдек. Шуңа күрә аның форматы да башкачарак һәм хәтта исемендә дә күрсәтелгән транскрипция белән бирелгән. Ул безнең алтын чәч хәрефе транскрипцияда бирелгән. Аны инде килгән тамашачы үзе аңлаячак. Аның аша нәкъ менә шушы спектакльнең рухына кертеп җибәрү каралган. Менә спектакль медитация, спектакль экзальтация дип белдерәсез, диме? Резида, менә бу сезнең өчен беренче зур тәҗрибә, Кариев театры сәхнәсендә зур спектакль шундый кую, шушындый форматта. Сез ничек уйлыйсыз? Менә шушындый спектакльләрне карарга тамашачы әзерме? Беләсезме, Вахтанговның иҗат турындагы шундый триадасы бар. Вакыт, автор һәм коллектив. Менә без вакытка туры китереп бу пьесаны яздык. Менә Луиза әйткәнчә, бүгенге вакытта «Алтын чәч» турында сөйләшү нинди булырга тиеш. Коллектив бу бит инде минем өчен дөресендә беренче очрашу. Мин хәзер калып эскизларын күзгә алмыйм, чөнки тулыкканлы спектакль өстендә эшләү бу башка җаваплылык. Бу коллектив өчен пьеса тудыру
һәм бу коллектив белән ничек эшләү, һәм вакыты туры килә микән, һәм инде менә бу триаданы бергә тоташтырып, әгәр дә бу эш төшенчә бергә тоташып тамашачыга җитә алса, димәк тамашачы моңа әзер. Менә минем фикерем шулай. Әгәр дә инде кайсыдыр тамашачы әлбәттә ул мәдәният ул бит гомумән субъектив әйбер. Һәм кайбер тамашачыларга ошый, кайбер тамашачыларга ошамый. Монда инде яраклашу дигән әйбер булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Тамашачы килгән, премьерга килгән тамашачы ничә актер күрә сәхнәдә? Спектакльдә 6 актер катнаша, но Кореев сәхнәсе зур сәхнә түгел. Мин Тинчурин сәхнәсендә менә соңгы тапкыр соңгы 2 спектакль бик масштаблы спектакльләр булды. Анда 30лап кешеләр катнашты. Онда сәхнәсе дә кечкенә, әмма минем өчен 6 актер бу сәхнә өчен бик тә идеаль формула дип уйлыйм. Менә бу дөньяда минем ролем нинди, нәрсә белән горурлана алам, бу үтә дә җитди сораулар, һәм сез тамашачы алдында бу сорауларны куясыз, аларга барып җитәр өчен нинди алымнар кулланасыз спектакльдә? Күбрәк режиссерга сорау. Ну, алымнар турында монда инде безнең без күптән иҗатташ безнең коллегалар белән бергәләшеп, монда Джуна төркеме музыкасын яза композиторлар, алар белән менә инде 3нче проектны ясыйбыз без. Монда Галина Судакова дигән яңа талантлы кыз барлыкка килде. Ул рәссам буларак катнаша монда. Ленар Гилмуддинов, ул инде безнең атказанган рәссам Татарстанның. Һәм менә Луиза Юнсуар. Һәм менә бу төркемебез белән бергәләп без бу алымнарны бергә уйлап чыгарабыз. Ничек итеп кайсы алымнар бүгенге яшүсмерләр өчен дөресрәк үтемлерәк булыр икән дип. Менә тел ягыннан килгәндә, әле пьесаны иҗат иткән вакытта без бик күп формалар сайлап карадык. Булды, мәсәлән, гадәти сюжетка корылган, диалогларга корылган формада. Без әкияттән һәм легендадан этәрелеп китеп тә язып карадык. Ләкин Алтын чәч безнең өчен шул кадәр дәрәҗәдә үзенең ачылмаган ниндидер бер сер катламнары артында торган ниндидер бер символик рәвешне алды, һәм без аңладык аның турында сюжет аша да сөйләргә кирәк түгел, пьеса формасында да сөйләргә кирәк түгел. Аның аша без безнең өчен авырткан сорауларны куярга тиешбез. Һәм шуңа күрә менә без менә шул сорауларны куеп, аны бик тә теге катлауландырылмаган, җиңел, ләкин шул ук вакытта бик ничек дип әйтим, бик җитди формада сөйләшүгә алып чыктык. Һәм менә тамашачы мәсьәләсендә тагын әйтәсем килә, без нигездә яшьләр өчен һәм яшүсмерләр өчен сөйләшкән вакытта аларга ниндидер, ничек дип әйтим инде, бантиклы, ниндидер куяннар, анда башка төрле ниндидер персонажлар аша сөйләшү кирәк, һәм алар белән без үзебезнең олы кешеләр югарылыгыннан бераз гына түбәнгәрәк төшеп сөйләшергә кирәк дип исәпләргә өйрәнгәнбез. Ләкин менә мин театрда, шушы яшьләр театры эчендә 1 елга якын була инде. Һәм мин карап торам, киресенчә яшүсмерләр белән без бик тә тигез сөйләшергә, балалар белән дә без бик тигез рәвештә сөйләшергә тиешбез. Алар хәтта кайбер нәрсәләрдә без интуиция ягыннан, тоемлау ягыннан без алар дәрәҗәсенә әле безгә үсәсе, чөнки алар әле чиста. Һәм алар теге космик ниндидер күзаллау белән килгәннәр, һәм алар бездән акыллырак чынлыкта. Әзеррәк тә. Нәрсә дип әйтәсе кала, инде премьера уңышлы узсын, һәм дә инде менә озак еллар дип әйтимме соң инде сезнең театр сәхнәсендә, театр афишасында балкып тамашачыны шулай чакырып торсын иде, аңлаешлы булсын иде. Менә сез куйган максатлар барысы да тормышка ашсын иде, һәм инде тамашачыларның яраткан спектакльләрнең берсенә әверелсен иде. Шуны гына әйтик, тагын кайсы көннәрдә премьера була? 29-30 гыйнвар көннәрендә кичке сәгать 6-да без тамашачыны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен тагын бер кат бар тик уңышларны телибез сезгә. Рәхмәт.
Бүгінге менә шулар, мен Эльза Ахмәҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Выйдешь к Волге, волны катятся к тебе, в лес войдешь, к тебе клонятся ветви, слышишь голос мой в серебряной волне, птичьих песнях от меня приветы.